Вон там, короче, яңа ел белән дип язып куйганнар. Здесь, конечно, не видать. Прикольно. Кеше сен яши торган кеше бу. Авыл кайсы алдың? Шушы авылдан? Менә шушы авылда бергә үстек. Тахир исемле җегет бу. Тахир исемле абыймы? Әйе. Шунда кайдан кайтып. Шишмәләр. Аны өстән төшерергә. Ни шишмәләр ясаган нидә. Күренә бугай. Яңа ел белән. Benim indi istemsizliğimde bu indi köptengi miştaydı. Допустим, yol kişilerine nindi de mene yoldan uzulçularga nindi de dabratashlarga. Mekan uyladım da yanga yılga aldından yanga yıl bilen deyip yazıp koyayım elim edem. Nişe gerek kişi предпринимать eder miken deyip. İyi anlasın. Yazıp da bitirdim. Уже avtomobillerden uzulçular signal verip kite başladı. Rahmet. Rahmet sizlere. Значит, onların көңілләренә барып җитте булайны бу. Мин аның өчен бик шат, конечно. Юлда йөрүчеләр беренчедән үзләре шатланып өйләренә кайтып китәләр. Семьяларын тәбриклиләр, онытканмасалар. Менә шундыйрак. Менә инде. Үзегез белән дә таныштырып китсәгез. Мен өзім пенсионер инде, ялга чыктым. Шушы авылда туып үстем, 40 ел Ознакайда яшим, Ознакайдан киләм менә. Шушында юлда сораучылар да булды. Нишләп абый монда кемдә килгәнче безгә дорожный участокка эшкә керәл дип әйтүчеләр дә булды. Мен әйтәм, юк, менә әйтәм, ничек тә булса кешеләргә игезгелек эшләсәм, минем күңелем шуңа не инде? Риза. Исемегез? Исем Зарипов Тахир булам. Шушы иске авылда яшәгез? Юк, Вәрәш башында. Вәрәш башында. Тудым. Тудыгыз да монда кире кайттыгыз, әйме? Монда кире пенсияга чыккач инде кире кайттым монда. Бу уй каян килдегез менә яңа ел дип шушында язырга, әле анда чыршы да ясалган булган. Бу инде 1-2 ел шулай юлны карап киттем дә, җәй көне бигрәк тә ул мотор, монда су буйлары, кайыннар үсә. Аннан соң уйладым, әйтәм, кеше күңеленә үтеп керерлек бер нәрсә ясый алырмын микән дип. Менә шушыны уйладым һәм ясадым, тормышка ашырдым. Менә монда инде Дед Мороз да ясарга уйладым. Ну, буздан мин бер үзем генә Куркыныч бар. Җигеп чыга алмыйм. Юк, шияләм мин. Мин үзем художник булып эшләдем. Буздан да әйберләр ясый алам. Ну, бер кеше генә ни дип булмый. Әле монда да шактый зур. Менә 5 мәртәбә уже убирать иттем. Кайбер кеше Чистартып та торырга кирәк. әйтә инде, нишләп кешең күпме ди. Кая куярга белмисең менә кешеңне дип. Юк, менә өйдә тик ятканчы ничек булса да шушында беренчедән сәламәтлеккә әйбәт, икенчедән юлда йөрүчеләргә минем язган язуларым барып җитә күңелләренә. Шул. Рәхмәт бик зур сезгә.